Бүгін Данир Сабиров белән аралашабыз, Татарстанның атказанган артисты. Ул Күңел радиосына да кунакка килгән иде һәм аны без дә тотып алдык үзебезнең Көмеш кыңгырау гәҗитенә интервью алыр өчен. Исәнмесез, Данир? Сәламнәр. Иң беренче сорауларымны балачак турында бирәсем килә минем сиңа. Балачагыңа кайтып килик әле. Һәр кешенең дә бу тормышта, мәктәптә укыган вакытта яраткан фәне була һәм яратмаган фәне була. Синең чиракта ничек булды? Миңа күпчелек җегетләр кебектер инде. Иң яраткан фән физкультура белән труд. Хезмәт дәресе? Дәресе. Әйе, әмма яратмаганы? Математика авыр бирелә миңа. Математика авыррак. Гуманитар яклар әйбәтрәк. Тарих, мәсәлән. Аларны ярата идем, тыңларга ярата идем. Укытучы кызык итеп сөйли иде. Әмма яратмаганнар шул физика, математика, химия авыр бирелә. Әмма аларның Геометрия. менә шу фәннәрдән кирәкләре булдымы соң тормышта? Булды инде. Ул һәрбер кешегә кирәк, математикасы кирәк бар. Әйе, акча шутлаганда кирәк. Әйе. Кушаматың бар идеме синең балачакта? Алай юк. Опам мәсәлән Даня дия иде. Дуня дия иде, Дуня. Дуня, Хатыным Даня ди. Үзбәк дип йөртәләр иде, әти үзбәк булгач инде. Яисә нигәдер көрәштә минем әтинең исеме белән йөртәләр иде, теге Исламбай дип. Үзеңнең балачакта истә калган берәр кызыклы вакыйга дип әйтик мисың, гомергә онытылмый торган бер вакыйга бармы? Кызыклы вакыйга, без бер җегеттән куркып йөргән инде авылда. Бөтенесен кыйный торган крутой инде, теге хәтта теге по понятиям сөйләшә торган бер малай бар иде. Хәзер бу малайны кыйнаганнар. Иртән автобус йөри иде безнең шул районга дип, шәһәргә дип әйтик. Иртән бу шундый теге сыдырылган, кыйналган күренеп тора. Фингаллар бар. Бара икән, әйе. Булган кан инде. Бер абзый инде оларак, "Тәш нәрсә булды сиңа?" ди инде. "Син бит инде авылда иң крутой малай түгелмесең?" дип. "Нишләп сине кыйнадылар?" Мине күрше авыллар кыйнады. Алар белми минем крутой икәнне әйтә. Менә сиңа манда тагын да куртойраклар булгандыр инде. Ярар. Менә ничек уйлыйсың, сине сыйныфташларың ничек дип искә ала микән? Ничек дип хәтергә ала? Менә Данир шундый иде, менә хәзер сәхнәдә балкып йөри торган йолдыз бит инде. Бит ул менә шундый иде дигән фикерләр бар микән? Классташларым белән без әле дә аралашабыз. Безнең үзебезнең чат бар, группа бар. Шуңа күрә бер елны әле мин бөтен классташларымны концертыма да чакырдым. Миңа калсалар яхшы мөнәсәбәттә дип уйлыйм.